Районыбызда хәрби патриотик тәрбиягә даими әһәмият бирелә. Бу юнәлештә мәгариф оешмаларында 3 февраль айында ел сайын уздырыла торган гражданлык патриотик тәрбия айлыгында аеруча активлаша. Укучыларга хәрби патриотик тәрбия бирүнең дәрәҗәсен күтәрү, ветераннарга, инвалидларга, сугыш тылларына, тыл ветераннарына шефлык ярдәме күрсәтү көчәйтү максатында безнең инде мәгариф идарәсе тарафыннан чаралар планы төзелде. Шул планнар нигезендә һәрбер мәгариф оешмасы үзенекен булдырды. Бу айлык кысаларында нинди эшләр башкарыласын? Иң беренчесе инде аның ай башында, февраль башында ук һәр мәктәптә тантаналы линейкалар оештырылды бу айлыкны ачу буенча. Әйтәсе килә инде, бу чаралар балалар бакчаларыннан алып, өстәмә белем бирү учрежденияларында ала. Балалар бакчаларында инде ул кечкенәләр белән әдәби кичәләр, әти-әниләр катнашында әдәби кичәләр оештырыла. Монда шулай ук төрле конкурс, төрле бәйгеләр һәм инде мәгариф идарәсе тарафыннан оештырылган конкурсларда катнашу оештыру планлаштырылган. Шулай ук безнең 15 февральдә Совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгаруга 32 ел тулуга багышланган митингта катнашу да каралган. Спорт бүлеге белән берлектә безнең мәктәпләр белән спорт чаралары да планлаштырылган. Аның инде беренчесе бу атнада Россия чаңгы юллары акциясында катнашу көтелә. Безнең җомга көнне балалар бакчалары һәм башлангыч сыйныф укучылары белән әлеге ярышларда катнашачакбыз. Инде шимбә көнне монда район үзәгендә район мәктәпләре катнашачак. Бу акцияга кушылачак авыл мәктәпләре, авыл советлары белән бергә үзләрендә шушы чаңгы юллар, Россия чаңгы юлларында катнашуны оештырачаклар. Шулай ук 20 февральдә мәктәп укучылары арасында биатлон ярышы уздырылачак. Әйтеп үткәнчә инде 15 февральдә митингта катнашу көтелә һәм елда гомуми белем бирү мәктәпләренең 9-11 сыйныф укучылары өчен район хәрби комиссары кубогына ярышлар көтелә. Бу безнең 25-26 февраль көннәрендә узачак. Моннан тыш мәктәпләрдә класс сәгатьләрендә 10 минутлык информацион блок каралган. Ул инде безнең Бөек Ватан сугышында җиңүгә багышланган тематикага уздырыла. Монда инде батырлык дәресләре үткәрү каралган. 23 февраль Ватанны саклаучылар көне уңаеннан һәр мәгариф оешмаларында тантаналы чаралар үтәчәк. Районыбызда шулай ук яшь армиячылар хәрәкәте үз эшен бик актив башкара. Официаль рәвештә безнең 15 мәктәптә яшь армиячылар хәрәкәте бар, эшли. Аларның төп максаты өлкәннәргә ярдәм итү, шефлык күрсәтү һәм инде төрле патриотик юнәлештә булган чараларда катнашу һәм инде үзләре тарафыннан оештыру һәм үзләре артыннан кечкенә сыйныфта укучы балаларны ияртү. Бу айлык кысаларында алар аерым план буенча үз эшләрен башкарачак һәм төп планга кергән чараларга аларда кушыла һәм инде аларның планына авылларда һәм район үзәгендә булган һәйкәлләрне чистарту, аларны тәртипкә китерү бурычы да куелды. Безнең беренче мәктәп базасында эшләүче яшь армиячыларга инде без күптән
үзләренә киемнәр алган идек. Менә бу ел тагын 5 комплект яшь армиячыларга киемнәр кайтты. Һәм бу юнәлештә без район хәрби комиссариаты белән бик актив эшлибез.